Халқымызның кино сәнгатендә шактый күтәрелеш сизелә. Кинофильмнар, сериаллар ял итү чарасы гына түгел, телебезне үстерүдә бәяләп бетергесез сәнгать түрендә. Татар кино оешмасы тарафыннан Мөхәммәд Мәхдиевнең без 41-нче ел балалары әсәренә нигезләнеп кино төшерелде. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта шушы фильмда катнашкан яшьләребез, Казан театр училищесы студентлары үзләре белән якыннан танышып китик әле. Birinci katnaşuşыбыз Алмаз Муллаянов. İkinci oyunçыбыз Сирина Насибуллина. Hem üçüncü konağımız Айзат Хайруллин. Kızlar yigitler, oyunumuzda başlap жибәргәнче, беләсез инде oyunның кагыйдәсе белән танышып китми һич тә мөмкин түгел. Менә шушы экранга шакмаклар килеп чыга, бу шакмакларга 21 сорауның җавабы яшерелгән. Сорауы булыр миннән, җавабы кирәк булачак инде сездән. Җавапны яңгыратыр өчен өстәлдәге төймәләргә басырга кирәк булыр. Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл алып килә. Шунсын әйтеп китик, башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорауда кулланыла. Авыр сорауга җавап тапкан уенчы 2 балл иясе булачак. Шунсын да әйтеп китәргә кирәк, башваткыч тапшыруы менә шушы ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы бик тә матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китәчәк. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Һәм инде әлбәттә уеныбызның ахырында без җиңүчене билгеләйбез. Җиңүчегә уенның кагыйдәләре буенча супер уен тәкъдим ителә. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга риза булып, супер уенның сорауына да матур иттереп җавап яңгыратасыз икән, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләкне, автомобильне дә үзегезгә алып кайтып китәчәксез. Oyunumuzda başlап җибәрәбез. Сулдан уңга 2нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Әсәрдән юллар китерелә. Авылдан училищега кадәр нәкътә фәлән чакрым диләр. 12. Җавап дөрес, 12 чакрым 1 балл. Сугыш вакытында педагогия училищесы Орча районының үрнәк бистәсендә урнашкан булган һәм әлбәттә урман ишеннән укырга йөрелгән. Менә матур җирләрне сез инде бу фильмны төшергән чакта күргәнсездер. Әйе. Гомумән нинди рольләр башкардыгыз, җегетләр, кызлар, сезнең белән иң беренче якыннан танышып китик. Үзегез кайсы яклардан? Мин Алмаз Муллаянов. Biz 41-нче ел балалары фильмында Әлтәфи ролен башкардык. Сез әйтеп киткәнчә, чыннан да без Мөхәммәд Мәхдиевнең училищега йөргән юлларын кабатлап, шул сәхнәләрне төшердек. Мөхәммәд Мәхдиев йөргән яклар чыннан да бик матур, аларның урманнары үзенчәлекле. Мин үзем Саба районыннан булгач, Саба районында гына шундый урманнар дип күз алдыма китергән идем, башка җирдә күргәнем булмады чыннан да. Орча районындагы урманнар миңа чыннан да бик ошады һәм тарихи урманнар дип әйтсәк тә була. Әйе, чыннан да һәр якның үз гүзәллеге. Саба урманнары ул Саба урманнары булса, Орчаныкы инде бу Орчаныкы. Яхшы, Саба җигете Алмаз белән без таныш. Алга таба дәвам итик, Сирина. Мин Балык Бистәсе районы Уйлга авылыннан, мин фильм ягына килгәндә мин Нәкыя Абдуллина ролен башкардым. Алар инде кичкенә чакта Мөхәммәд Мәхдиев белән бик яхшы таныш булганнар. Кичкенә чакта мәктәпкә дә бергә йөргәннәр, училищеда бергә укыганнар. Аның образы дик әсәрдә юк. Ләкин аның истәлекләреннән чыгып, бу аны сәхнәләштергәннәр. Керткәннәр. Һәм инде Нәкыя ролен башкармыйм, әлбәттә инде шул вакытта, шул чордагы балаларның нәрсә үткәннәрен, нинди авырлыклар аша үткәннәрен без инде Сез аны күрсәтергә тырыштыгыз, сез аны тамашачыга тапшырырга, бу атмосфераны җиткәргә тырыштыгыз. Яхшы, Сирина белән дә без таныш. Һәм Айзат? Исәннәрмесез, минем исемем Айзат, бабам кушкан фамилиям Хайруллин, төс кыяфәтем әнинеке, халкым әнинеке. Калганы барда үземнеке дип башлап җибәрик. Мин үзем Әтнә районы Бәрәскә авылыннан булам. Һәм мин Алмаз белән килешәм дип сүземне бетерәм. Буларга бер шәп итеп кулгына чабабыз да, алга таба дәвам итәбез. Üstten asqa birinci san 4 hərfdən turğan söz. Әлтәфи гашыйк булган кызның исеме кирәк булыр. Алмаз басты беренчеләрдән булып тимәгә һәм җавап Нина Комиссарова. Нина Комиссарова һәм җавап дөрес, бу балны сезгә тапшырабыз. Нина Комиссарова рус кызы. Кызлар белән арагыз 1 метрдан да ким булмасын ди. Директор шулай бит имә.
Ну, мәхәббәт инде яшьлек, яшьләр арасындагы мәхәббәт җепләре нинди метр ярым, нинди метр гына булсын инде анда. Анда инде хикмәт. Нина Комиссарова дегеннән. Әлтәфи образ буларак, Әлтәфинең персонажы шундый, ул үзенең хисләрен белдерергә курка. Һәм Нина Комиссарова үзенең хисләрен белдерер өчен ул үзенең якын дустына Зарифуллинга мөрәҗәгать итә. Һәм каршы килмәсәгез, шушы өзлекне без сезгә күрсәтер идек. Тамашачылар көтеп утыра. Нинди каршы килү әйдәгез, кызлар, җегетләр, рәхим итегез. Күз алдына китерик, тулайтырак, кич. Зарифуллин минем якын дустым, мин Әлтәфи, ул минем күршедә генә ята, бүлмәдә барысы да йоклый, һәм мин Зарифуллинга мөрәҗәгать итәм. Зарифуллин. Карале, син миңа ярдәм итә аласыңмы? Ничек? Син рус группасындагы Нина Комиссаровнаны беләсеңме? Беләм. Минем бер әйтер сүзем бар иде. Әйт, телең бар бит. Әйтә алмыйм. Менә син миннән кыюрак, Нина Комиссаровага мине бер-ике сүзен әйт инде, Зарифуллин, а? Йоклыйм әле. Зарифуллин, ярдәм ит инде син, харыч. Нәрсә дип әйтим? Соң сәгать концерттан соң клубтан кайтып барганда, артыннан куып җиттеген. Шулай деген синең белән Яра. Әлтәфинең сөйләшәсе килә деген. Рәхмәт, Зарифуллин. Рәхмәт. Бетте ул. Бетте? Бетте. Тәмам, монда шуңрак җибәрәбез. Бу үзег өчен балны үземә алыр идем, чөнки монда Айзат йоклап кына торды. Шулай ук минем сүзләрем дә күбрәк иде. Каршы килмәсәң. Менә шулай була, ул йоклай берсән. Йоклап йөрмәгез. Йоклап бирмәгез, балны бирәбез инде сорага. Алкышлап җибәрәбез һәм бер балны алышабыз, алмазбызга. Молодцы. Шираттагы сорауга тукталабыз. Өстән аска 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Иван Георгиевич нинди фән укыта? Рәсем. Рәсем дәрес әлбәттә. Һәм бу балны без сезгә тапшырабыз. Аның дәресендә нинди рәсемнәр ясадыгыз гомумән? Рәсем ясаган мизгилләр бар бит анда. Нинди рәсемнәр? Безнең анда аерым бер комната алып бирделәр безгә, бүлмә. Һәм без шунда рәсем дәресе дигән сыйныфны тудырдылар. Атмосферасы, русча атап әйтсәк. Һәм без анда төрле рәсемнәр ясадык. Һәм иң кызыгы шунысы иде. Анда әркәше ат ясап куя. Һәм укытучы килеп тикшергәндә, ул аның Кайсы бер арттырыбрак җибәрә дә куып чыгара. Шуннан да бу шушы рәсемнәр ясалды. Рәсемнәр шуннан да ясалды. Шуннан да ясалды. Ә булай үзегез чынлыкта тормышта рәсем ясарга яратасызмы, юкмы? Әлбәттә. Яратам, Мәмәд Ләкин минем бик яхшы килеп чыкмый. Шуңа күрә. Булган кадәр генә. Булган кадәр генә. Минем яхшы килеп чыга, ләкин мин театральда укыйм. Нинди һөнәр белсәң дә, ул бит кимчелек түгел. Һөнәр белү ул бит байлык кына. Шуңа күрә бу һөнәрне дә алга таба үстерү ниятен син бер дә читкә куйма. Бәлки бу һөнәрең сиңа тормышта ниндидер бер кәсеп буларак та ярап куяр. Яхшы, җегетләр, кызлар, рәхмәт сезгә. Алга барыйк, сулдан уңга 5нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Кешенең яшәү чыганагы булган эш, хезмәт бер сүз белән генә атала. Мин бу сүзне хәтта әйттем дә сезгә. Әле генә. Айзат, Кәсеп. Кәсеп, җавап дөрес. Бу балны тапшырам сиңа. Кызлар, егетләр, сез театр училищесында белем аласыз. Ни өчен нәкъ менә шушы һөнәрне сайларга булдыгыз? Монда бит инде сез бу һөнәрне юкка гына сайламаган. Димәк, сез аны кәсеп итмәкче буласыз. Белмим, ул кичкенә вакыттан килгән хәл. Чөнки мин театр училищесыннан кала башка җирләргә документларымны биреп тә карамадым, бирергә уйламадым да. Әниләрем дә каршы килмәде, Аллаһка шөкер. Килдем, бер нәрсә белми торган малай авылдан. Һәм училищега килгәннән соң инде Илдар Хайруллин һәм Марсель Махмутов кычак җәеп безне каршы алды. Аларга сәлам әйтеп китәсем килә. Сәлам җиткерәбез. Шул училищеда уку миңа бик ошый һәм артист булу хыялы, ул инде хыял түгел, ә максатка әйләнде.
һәм шы мақсатқа ирешергә кирәк. Алла бирса. Алла бирса. Ярар, ничәнче курста инде? Біз 3-нче курска җиттек. О, сез Үтті да киттік ел менә. Сизелмәде. Узмыйча инде. Ярар, яхшы. Селина, сез нишләп менә нәкъ шушук рәсем сәнгатен сайларга мөмкинлек бар иде бит? Ничектер, кичкенә чактан җырманга гашыйк, бию, шигырь, тегесемнән дигәндәй. Авылларда кичкенә чактан спектакльләрдә катнашып йөрдем, уйнадым. Һәм ничектер шулай чуалып китте дисәм дә була. Бу юлга кирип киттем ничектер, аннан соң театральныйга кирергә булдым. Экзаменнарны бирдем, яхшы барда. Илдар абый курсына эләктем. Бик шатман курсына эләккәнгә, бик яхшы мастер. Улына Туль Марселя абый да бик яхшы мастер, аларга бик зур сәлам. Сәламнарны алар инде кабул итәләр, чөнки алар менә экран каршында карап утыралар бу мизгелдә. Безнең шәкертләр бит булар ди. Айзат, Мин инде Алмаз әйтмешли кечкенә чактан ук шундый хыял бар иде. Үземнең тормышымны театр белән бәйләү, сәнгать белән бәйләү. Гомумән театр белән түгел, сәнгать белән бәйләү. Дөресрәге шулай булыр. Кечкенә чактан мин төрле конкурсларда лауреатлар булып йөрдем. Әкренләп. Һәм училищега килеп кирдем мин. Авыл малай бит инде. Казанны карап булайтып кирип килдем мин училищега. Мине Алмаз әйтмешли Илдар абый белән Марсель абый каршы алдылар. Аларга бик зур рәхмәт. Алар безне аякка бастырдык дисә дә дөрес булыр. Һәм шул рәхмәт аларга. һәм бу хыялларны сез шунга ашыру өстендә әле дә хезмәт куясыз, әле дә эшлисез. Кызлар егетләрне дип кенә әйтим инде. Матур итеп укуларны тәмамлап, менә шын сәнгать осталары булып, шын артистлар булып, сезне гомумән телеканаллардан һәм зур сәхнәләрдән карап торган насыйп булсын безгә дә. Шулай бит тамашачылар. Алга барабыз, өстән аска 4нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Баязитова туганнарына күчтәнәшкә нәрсә алып кайта? Баязитова миннән акча сорый әле ул шулай берне. Сендә түгел нәрсә ул? Телле әйләнеп йөрин Баязитова туганнарына күчтәнәшкә нәрсә алып кайта? Октябрь бәйрәменә дип 400 грамм бирәләр. Рулет. Рулет, әлбәттә. Алмаз, җавап дөрес булганны тапшырабыз сезгә. Ашлы-туклы укысаларда туганнарында кайгытканнар, үзегез күреп торасыз, ул чакларда үзләренә бирелгән ипине, хәтта менә рулетны да авылга кадәр күтәреп кайталар. Менә шундый юллар бар бит. Сугыш вакытында авылга атна сайын бер кирпеч ипи алып кайтарып каралы син. Дөньяда шуннан да зур байлык бармы? Хәзер без үзебез авылдан төяп китәбез инде көбесенчә. Шуңа күрә заманалар үзгәреп тора. Ашлы-туклы яшәргә насыйп булмасын. Шуннан да менә бу әсәр аркылы Мөхәммәд Мәгъдиев безгә нинди заманалар булганлыгын күрсәтә. Без матур тормышта яшибез. Шушындый матур тормышның кадерен белеп, алга таба яшәргә насыйп булсын безгә. Менә бу фильмга сезнең килеп эләгү тарихы монсы ничегрәк килеп чыкты соңыннан? Мин бик кызык булды икенче турда. Бер нәрсәдән башланды? Сәгать 10:10 икенче парага хәтлек, беренче пара безнең сәхнә теле. Сәхнә теле дәресенә килеп керде Миләүшә Ләбибовна һәм безнең режиссер Амир Галиаскаров һәм безнең курс һәм Ирек Хафизов. Килеп керделәр, каранып тордылар. Башта без курста 15 кеше арасыннан кемнәр фильмда катнашты? Менә Айзатны, Сиринәне, мине һәм тагын 1-2 кешене. Безне сайлап алдылар. Без ул аудиториядан икенче аудиторияга күчтек. Шу аудиторияга күчкәннән соң инде Амир Галиаскаров режиссер буларак бик төпләп, ныклап безгә сораулар бирде. Без үзебез турында сөйләдек. Шигырьләр сөйләп күрсәттек, шулай ук кемдер җырлап күрсәтте. Тырыштык һәм инде шуннан соң безнең телефон номерларын язып алып, күпмедер вакыт үткәннән соң шалтыратып әйттеләр икенче турга килергә дип. Икенче турга килгәндә инде син үзеңнең нинди персонажны уйнарга телисең, шул персонажны әзерләп килергә кирәк. Бераз анда текстын ятлап дигәндәй. Мин ятлап килдем. Икенче турга кирдем. Миннән сорыйлар, кемне уйныйсың килә? Әфләтун, мин әйтәм. Әлтәфюрына мин Әфләтун дип әйттем. Чөнки аңарчы безнең Казан театр училищесында выпускной курсы Әйдә бары кызлар карык спектаклен күрсәткәннәр. Һәм анда төп персонаж Әфләтун. Әфләтунны уйныйсым килә. Һәм инде
екінші турға келгеш деген шулай әфләтун деп қышқырып жібердім. Нешік болса болды, Аллаға шүкір фильм қалдылар. Әфләтун түгел әлтәфи келіп шықты. Алмаза құшып, шуны айтасым келем, менеке де бек қызық келіп шықты тарихы. Мен сахна тілі біздің бірінші, екінші пара енді. Ол күнді йоқлап қалдым, екі параға. Бірінші параға. Әйе, йоқлап қалдым. Йоқ, бірінші параға түгел. Алмаз әйткәне Айзатны сайладылар. Анда мен жоқ ем. Иә, Алмаз ем. Анда мен жоқ ем, үлгермәдім. Һәм мен келдім, үшінші параға. Біздің анда мұз испытание еді. Келдім. Әйтәсен, қай ердің бізде кастинг болды дей. Мәйтәм, идея едім дейм. Ярар, мәйтәм, насип болмаған енді дейм. Екінші күнге туған апа жібәрәм. Кастинг болады татар кинода да. Мәйтәм, оппа, барып қарайым. И барып қарадым да мен біріні өттім, екіні өттім, һәм алдылар. Вот, Аллаға шәкір, шондай қызық тарих келіп шықты. Яхшы, Сирина, сезнеке? Мен инде Алмаз белән килешәм. Мин аның белән бергә идем. Ләкин әйтәсе килә, шуны безнечек сайладылар. Безне тизеп бастырдылар да. Күз белән йөртеп чыкты да. Режиссер бармак белән төртеп чыкты. Менә моны карар идем, монысын карар идем. Шулай килеп чыкты. Шунда ук шушы бармак төртүгә син дә эләктең инде. Һәм инде сайлау этапларын матур гына узып, сез фильмда катнашкан геройларыбыз. Ирек абый Хафизовка, Амир Галиаскаровка, Арсений Козин һәм Миләүшә Айтугановага бик зур рәхмәтләребезне әйтәсе килә. Рәхмәтләрне һәм сәламнарны җиткерәбез. Алга барабыз. Сулданунга 6-нчы сан Бишкаревтан торган сүз. Исеме кирәк булыр. Мәскәү татары шулай итеп бу дәрестә безне җиңде. Кем ул Мәскәү татары, Айзат? Рус теле укытучысы. Исеме кирәк. Исеме кирәк. Ормады, сукмады, хәтта бер генә тапкыр ачулы сүз дә әйтмәде. Шулай да җиңде. Ай. Аха, Халил. Халил Фәтхиевич, җавап бирегез, Алмаз бал сезнеке. Сез инде сөйли башлаган идегез, сәхнә теле дәресләре дип, үзегез кайсы фәннәрне, кайсы дәресләрне яратып укыйсыз училищеда, менә күңелгә яткан дәресләре кайсылары? Әлбәттә, актерлык осталыгы. Актерлык осталыгы? Актерлык осталыгы һәм танец. Бию. Бию, әйе. Мин инде үзем динамичныйрак дәресләрне яратам, ул инде сәхнә хәрәкәте, бию һәм актерлык осталыгы. Бу эш фәнсез бер кайда барып булмый. Дип уйлыйсың син бу һөнәрне үзләштергәндә. Яхшы, Сирина кайсы фәннәрне үз итәсең? Һәрбер дәрестә бик кирәкле ул безнең училищеда, ләкин миңа мастерство күбрәк. Актерлык осталыгы. Актерлык осталыгы күбрәк. Чөнки анда Илдар абылар. Менә аның сыры нидә икән? Яхшы. Айзат, Без вокалны онытканбыз бит. Вокал. Вокал бар әле. Әлбәттә мин тумыштан әйтәләр бит теге құлағын аю таптаған дип. Мин шул кешеләр рәтенә керәм, һәм мин шуны бетерү өчен вокал дәресен яратам, һәм күбрәк шул юнәлештә эшлим, һәм әлбәттә инде актерлык осталыгы иң яраткан фәннәрем берсе. бу фәннәрдән кемнәр укыта әйтеп китегез, белсеннәр. Менә шул ук җыр дәресеннән, музыка дәресеннән, шул ук биюдән, шул ук сәхнә хәрәкәте, шул ук актерлык осталыгы. Актерлык осталыгы ул безнең Марсель Махмутов һәм әлбәттә инде Илдар Хайруллин. Зур хөрмәт белдерәсем килә. Бию укытучысы ул Раушан Фазрахманович Шаихов һәм сәхнә хәрәкәте Ольга Вячеславовна. Һәм сәхнә теле укытучысы Рауф Салихович, филология фәннәр докторы. Бик юмарт кеше, бик Рус әйтмешли теге мудрый кеше. Зирәк, зыялы кеше. Зирәк, зыялы, Тәҗрибәле күп булган. Тәҗрибәле. Алар үз эшләренең профессионаллары, аларның образованиелары бар, аларның опытлары бар, һәм бүтән булган опытын алар безгә сеңдерәләр һәм үзебезнең укытучыларга алкышлар бүләк итәсе килә иде алар. Без аларга сәламнәрне җибәреп карыйк. Алга барабыз. Сулданунга 10-нчы сан Бишкарев, Мөхәммәд Мәхдиевнең без 41-нчы ел балалары әсәреннән чираттагы өзек. Географларның балачага да, кием салым да юк, үзләре белән бер-ике бәйләм нәрсәләре генә бар. Китаплары бар әлбәттә. Җавап бирегез. Бу балны да алмасына тапшырабыз. Бу сорауга нәрсәгә мин җавапны бик тиз таптым, чөнки безнең фильмда да үзек бар. Әйе. Кайда без
төп персонаж белән географларның өенә утын ташыйбыз һәм утын ташыганда шулай итеп гайбәт сатып барабыз. Шул үзлектән инде мин аны беләм. Шуңа күрә бу синең күңелгә, хәтергә сеңеп калган җөмләләрнең һәм сүзләрнең берсе. Шулай да үзегез мәктәптә укыганда география фәнен ярата идегезме, юкмы? Миңа дөресен әйткәндә ошый иде. Гренландияны, Каф тауларын табал белгән чаклар булгаладымы? География фәне ул дөньяны күзәтергә ярдәм итә торган фән дип әйтимме соң? Шулай кирәкле. Фәннәрнең барысы да кирәк. Җегетләр, кызлар, кайсы фән кирсә дә яратып укырга кирәк. Бүген кирәк булмаса, иртәгә кирәге чыгар. Чираттагы сорау өстән астка 7нче сан, 6 хәреф. Шулай горур кыяфәттә шовинист кем коридорга чыгып китте? Әлтәфи, әлбәттә, Айзат Бубаны тапшырабыз сезгә. Класста иң арткы партада натуралист әркәше генә ятып калды дип дәвам итә бу җөмлә. Фильмга сезне төшергә чакырдылар. Менә хәзер шушы образларны тудырга кирәк бит. Рольгә керергә кирәк. Менә бик кыен булмадымы? Җиңелеш булмады инде дөресен әйткәндә рольгә керү. Чөнки бу гадәти образлар гына түгел. Бу шулай да сугыш вакыты, ачлык. Һәрбер геройның үзенең характеры бар, аның гадәтләре бар. Кайсының әшәкерәк персонаж бар, юмарт персонажлар була шулай ук, зыялы персонажлар бар. Һәм инде буларның барысын белергә, образга керергә безгә Амир Галиаскаров бик яхшы режиссер. Режиссер буларак инде ул безгә аңлатты. Без үзебезнең чираттагы сүзләрен тыңладык. Шулай ук Мөхәммәд Мәгъдиев үзе безгә бик яхшы ярдәм итте инде китабын чыгарып. Шул материал белән без эшләп, әкренгә көн сайын образга ниндидер яңа төсмерләр, топлар өстәдек. Менә үземә калса, мин баштан фильмга үткәч дигәч, мин башта советский фильмнар карадым. Сугыш турында. Ниндидер барыбер теге шундагы хатирәләр булсын өчен үзендә, тотыр өчен. Һәм карадым, кайбер көннәрне мин Алмаз әйтеп китте, Амир Галиаскаров бик каты булышты. Һәм китапта язылганча, анда һәрбер актерның кем икәне язылганы. Мин Зарифуллин дип китапны укып чыктым. Зарифуллин дигәч, мен әйтәм, бу минеке. Зарифуллин дип алдым, укыдым. Анда ул язылганы холерик, тегесе, монсы дип, үзенең типажын язганнар. Мин авылдан килгән малай холерикны кай икән нәрсә беләм инде. Социаль челтәргә кердем. Һәм шунда холерик нәрсә икәнен карап, шулай дип үзем кишләрен үзем шулай тутырып утырдым инде. Шулай, яхшы. Яра, менә җегетләр, сезнең образлар Мөхәммәд Мәгъдиев тарафыннан да ничектер сурәтләнгән, төсмерләнгән. Сирина, синең образ. Бу бит катлаулы. Монда бернинди язма юк. Ничектер миңа шундай әйбер бирелгән, мин рольгә тиз кирип китә алам, образга тиз кирә алам. Һәм инде мин шул әсәрне укып чыккач, миңа бу авырлык тудырмады. Мин үземне алар кичергән хисләр белән чиктер, бүтән образлар кичергән хисләрне үземнән чиктер тупладым да. Чиктер җиңелрәк кирип киттем тагын да үземне. Син инде аларның тәэсире белән, аларның образлары ярдәмендә үзеңнең образыңны чыгарып, тудырдың инде. Шулай ук бит инде ул сугыш чорында булган тарих бит инде ул. Безнең биләребез, бабайларыбыз кичкенә вакыттан бу илдә һәрбер кешегә насыйп булган әйбер, ул бабасыннан яки әбисеннән сугыш чорында нинди тормыш булганын өйрәнү, аларның хикәяләрен тыңлау. Шуннан да үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дип юкка гына әйтмиләр. Үткәнне белеп, киләчәкне күреп, без менә киләчәккә барырга тиеш, үткәннәребезне сакларга һәм хәтерләргә тиешбез. Алга барабыз, сулдан уңга 15нче сан, 2 хәрефтән торган сүз. 4нче нота. Айзат. Мин беренчерәк бастым. Юк, Айзат басты. Һәм ул нота фа. Менә бу очракта җавап дөрес инде, Айзат. Алкышлар җибәрәбез. Музыка белән шөгыльләнә башлаганың сизелә. Син инде вокал дәресләрен ныклап өйрәнәсең, чынлыкта үзегез җырларга яратасызмы, кызлар, егетләр? Теге безнең бер дус малай эшли, җырлау түгел, мырлау инде дип. Мин үземә мырлаудан башланган
үзләштерү, профессиональ югарылыкка уку ярдәмендә Әйе. ирешелә. Шуңа күрә өйрәнәсез, алга таба да яңалык беләсез. Гомумән алсак, мин үземә гитара алдым. Гитара. Әйе, укытучы әйтте, гитарада уйный башлагач, бер нинди ритм, темпны теге кулагын ишетә башлый диде. Әйе, димәк бу Гитара алып, әйе. ярдәмгә музыкаль сәләтне үстерүгә. Әйе. Сирина, карап торышка, син бит әле рәсем менә ясый белүчегә ошамаган. Син инде әйтеп киттең, кичкенәдән мин сәхнәләрдә биидем, җырлыйдым дип. Бер мотор җырыңны әллә бүләк итеп карыйсыңмы башваткыч тапшыруын караучыларга? Әлбәттә. Чакырып алыйк әле мәйданчыгыбызга. Сирина, рәхмәт. Yarım bulu dip senden ütenememen. Barım bulu dip senden sıramım. Durmuş yolun birge utalamadık. Yazmışlarını niktir anlamım. Seni yaşayan yoktan jiller ise salkın jiller üzegim Mina suyup bakkan gözlerine düşlerimde gene göremen Yarım bul dip senden ötenememen. Barım bul dip senden sıramım. Ayrılı şiddem dik yürekne yaratudan sine duyalımım. Seni yaşayan yoktan jiller ise salkın jiller üzegim Mina suyup bakkan gözlerine düşlerimde gene göremen Mina suyup bakkan gözlerine düşlerimde gene göremen Үзенең сагышлы моңлы җырын безгә бүләк итте Сирина һәм әлбәттә башваткыч тапшыруы 1 балл тапшыра Сиринәгә. Алга барабыз үстән аска 13нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Немец теле укытучысы нинди күлмәктән йөри? Төсе кирәк. Сары. Сары күлмәктән йөри әлбәттә. Сирина, бу балны сезгә тапшырабыз. Хәер, кышка таба бу күлмәген салып, свитер киеп йөри башлый. Немец теле укытучысы. Немец теле укытучылары шундый инде алар. Кызлар, егетләр, шундый рәхәт иркен итеп аралашабыз сезнең белән, ләкин менә шул арада әңгәмә корып, башваткычыбызның яртысыннан кишеп тә куйганбыз бит. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясыйк та, кайсы уенчының күпме бал җыйганын тиз генә игълан итеп алыйм әле мин. Айзат белән Сирина безнең, әлегә безнең 3 бал. Алкышлар җибәрик. Әлегә 6 бал иясе Алмаз Муллаянов. Уенimiz алга таба дәвам итә. Шуңа күрә чираттагы сорауга күчәбез. Менә бу икенче өлешне башлап җибәрбез. Мин бәян иткән теге авыр сораудан. Өстән аска 20нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Немец теле укытучысы укучыларны ачулана. Немец телен Владимир Ильич бик яхшы белгән. Фридрих Энгельс ничәдән артык тел белгән ди ул. Монда сан. Энгельс.
Фильмда немец теле укытучысы шулай ачуландымы үзегезне? Ничә дип? 8 түгел микән? 8 түгел микән дип монда мин сорарга тиештер инде. Әйе, сорауны бит мин бирәм. Ә сез җавап итеп әйтегез. 8. 8. Алмаз җавап дөрес. 2 балл синеке. Дөресен әйтергә кирәк. 8-дән артык тел белгән дип җавап бирә ул. Ә бу ишракта җавап 8 һәм ул дөрес. Чит телләр укырга насип булдымы? Мәктәптә берәр чит тел кирде микән һәм нинди тел укыдыгыз? Немец теле, инглиз теле, Инглиз теле шул. инглиз теле укыдыгыз. Біз инглиз тілін оқыдық, һәм инде 8-ден алып 9-нчы классқа хәтлек безгә инглиз теленнән кала француз теле дә керде. Һәм училищедагы 2 ел без француз телен укыдык. Училищеда укыдыгыз. Училищеда да француз теле керә. О, алайса сез ЖТМ. Чөнки терминология безнең актерлык осталыгында шулай ук биюдә булырга мөмкин сәхнә хәрәкәтендә, шулай ук сәхнә телендә дигән барлык безнең профессиональ фәннәрдә дип әйтик, терминология рус телендә һәм кай вакыт француз телендә бара. Шуңа күрә без ул телне аз-маз гына булса да белергә тиеш. Ипилек, тозлык кына булса да француз телен өйрәндек дип әйтәсегез килә. Ә менә фильмда бу дәфтәрләр, китаплар шул чорны кабылдамы яки Әйе. Әлбәттә. Ул китаплар, ул дәфтәрләр каян килеп чыктылар? Тапканга кирәк булгач. Мәсәлән, Кирәк булгач. Кирәк булгач. рәсем дәресен генә алыйк. Рәсем дәресендә хәзерге замандагы ак битләр түгел, теге замандагы сары кытыршалы битләр. Нәкъ шул замандагы мин үзем кызыгып китапларын алып караганым, шыбырт кына аны тияргә ярамый диделәр. Әйе. Ачып кына карадым, карыйм дигәндә 1946 ел мәйтәм. Шул елгы китаплар мәсәлән Шурдагы дип әйтә. Әйе. Менә хәзерге 21 гасырга шай Димәк, бу әсбапларны, бу китапларны, бу дәфтәрләрне сез кулларга тутып карадык, әлбәттә. Сез нинди бәхетле, кызлар, егетләр. 21 гасырда яшәүче кызлар, егетләр, шул чорның дәфтәрләрен, шул чорның китапларын кулга тутып карасыннар. Шулай ук каләмнәр, элекеге иде. Шул чордагы. Шул чордагы каләмнәр, каләм белән язарга өйрәндем. Язу әсбаплары, чернила. әйе, кара дип атала ул. Кара. Әйе, каләм. Шул- Язып карадыгызмы соң кара? Яздык, әлбәттә, безнең сәхнәләр дә бар. Без шул каләмнәр белән дәфтәргә язабыз. Калганын фильмда карарсыз. Бравын инде профессионал яктан әйтелде, калганын сез фильмнан күрерсез. Алга барыйк, сулдан уңга 21 сан, 7 хәрефтән торган сүз. Бу инде безнең психология дәрсе. Гиззатуллин меланхолик. Әлтафи флегматик. Зарифуллин кем? Холерик. Холерик, җавап дөрес. Айзат, бу бал сезнеке. Шәхсән сез үзегез бу бүленешкә туры киләсезме, кызлар, егетләр? Менә кайсына туры килә дип саныйсыз үзегезне? Алар бит дүртәү. Сез психологияны... Мин әйтеп китем, ин башта да, ин башыннан ук холерик дип карап отырдым дип. Социаль фильтрдә. Холерик анда языла активный, хәрәкәтчән. Һаман сайын хәрәкәттә, гел хәрәкәттә була торган егет дип. Мин шундый типаж. Әйе, шундый типаж. Мин үземә әйтә алам, мин үзем андый. Шундый бит. Әлбәттә. Туры килә. Туры килә. Яхшы, Сирина, менә син кайсы бүленешкә керәсең? Холерик түгел, точно беләм. Мин теге веселойрак типка керәм, сангвин дип атала буга инде ул. Әйе. Шул типка керәм инде. Бу җәмәгать күренеп тора безнең ничек җәмгыять дәресен укыганны. Анда бүленеш ныклап сизелә инде сезнең. Яхшы, алмаз? Мин шулай ук Айзат, миндә холерик. Яхшы. Нинди генә бүленештә булсагыз да, менә тормыштагы җегетләр, кызларны фильмнарда ничегрәк итеп күрәчәкне, без инде бу фильм экраннарга килеп чыкканнан соң күзәтербез, карарбыз. Димәк, без 41-нче балалары бу фильмны көтәбез. Чираттагы сорау сулдан уңга 18-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк булыр бу сүзнең? Хаста, шир. Тагын бер сүз белән ничек? Авыру. Тимәгә бастык, җавапны яңгыраттык. Сине бер бал дөрес, авыру. Кемнең әтисе авырый әле бу әсәрдә? Минеке.
Зарифуллинның әтисе авырый, вафат була. Әйе. Малай дөм ятим кала, иптәшләре аңа игътибарлырак булалар, бәрәңге бакчасында казышырга кайталар. Тулай торак тормышы күңелле. Менә тулай торактагы дуслар бит инде ярдәмгә килә. Гомумән сез үзегез монда Казанда училищеда шулай ук тулай торакта яшисезме? Юк. Фильмга килгәндә сез инде тулай торакта. Тырдык. Әйе. Менә ничегрәк аның атмосферасы һәм Икенче тормыш. Күңелле. Шуннан да ул шырга туры китереп, безнең фильмда, безнең ойырым җирдә, ойырым локациядә тулай торак бүлмәсен ясадылар. Һәм ул декорация гына бит инде, әмма дә ләкин шул декорацияларга килеп кергәч, син чыннан да кабат шул елларга кайткансың шикелле. Чөнки андагы караватлар, сандыклар, керосин лампалары, шул китаплар, дәфтәрләр, урын җирләре, өстебездәге киемнәр. Буларның бөтенесен кушкач, син чыннан да нәкъ менә шул 41-нче елга кайткан шикелле. Ул элеккеге диваннар, хәзерге диваннар шикелле түгел. Шул кроватка яту белән бөтен тәннән каз тәннәре бәреп чыга прям. Әй. Шымыр итеп бөтен. Белмим, мин 41-нче елдагы диваннарга ятып карамадым әлбәттә үзем. Ләкин 4 ел тулай торакта тордым. Шуңа күрә тулай торакның нәрсә икәнен беләм. Кызлар, егетләр, сезгә насип булмавы бу әлбәттә бер яктан кызганыч, бәлки бер яктан куаныштыр да. Ничек булса да, училище тормышы барыбер да үзенә күрә бер төрле кызык мизгелләр инде. Сулдан уңга 16-нчы сан, 3 хәрефтән торган сүз. Кара тараканның җенесе. Сирина? Ата. Ана түгел. Дөрес, ата. Ата кара тараканның кан әйләнеше. Биология укытучысы Исмәгыйль абзый әйтмешли, ата кара тараканның кан әйләнешен белмәгән көе. Кая бармакчы буласың син? Дип яза ул. Чыннан да Мөхәммәд Мәхдиев тә шын татар юморы, шын татар сатирасы. Шулай битеме? Мөхәммәд Мәхдиевнең әсәрләрен укыган тамашачылар булса, әлбәттә бу турыда инде бик күп беләләр. Мөхәммәд Мәхдиев классик. Алга барабыз, өстән аска 8-нче сан, 6 хәрефтән торган сүз. Юкәдән үрелгән аяк киеме. Шабата. Шабата. Җавабы дөрес. Фильмда катнаштыгыз, шабата ки алдыгызмы? Әйе. Ул вообще Юк. бүтән төрле история. Әйе, сөйләп китегез. Аны нәрсә икән белмибез бит без ул шабатаң нәрсә икән. Ну, кигән дә юк бер тапкырда. Әйе. Безгә Искәндәр Хайруллин булышты. Кызларга особенно инде. Ул безгә бәйләп күрсәтте ничек икән, аның теге ак материалны эшкә итеп, шулай бәйләп күрсәтте. Тула оек дип атала, тула оекны чорнап, шушы шабатаны киергә, бәйләргә өйрәтте. Җегетләр, кызлар, менә авыл җирлегендә бит инде авыл егетләре, кызлары, менә туган якны өйрәнү музеена барып карагыз сез. Анда бу шабаталарны күрерсез, бәлки киеп карарга да насыйп булыр әле. Шабата инде ул элек-электән хәерчелек билгесе саналган, шуңа күрә шабаталар заманына кире кайтырга насыйп булмасын инде. Алга барабыз, сулдан уңга 11-нче сан, 5 хәреф. Педучилищеның каравылчысы исеме кирәк булыр. Педучилищеның каравылчысы складта бәрәңге әрчеп утырган мизгелләрне Зинуров башкарды орынны. Ул сезгә нәрсә сөйләде әле? Сугышта ничек үзенең беренче көннән ул разведчик булып эшләгән сөйләде. Бөтен сугышның начарлыгын. Сугыш турында сөйли бит инде бу образ, бу шәхес дип әйтик. Ләкин нинди генә михнәтләр күрсә дә, ул инде сабыр кеше, шулай бит. Шулай. Сабир. Сабир, әлбәттә. Җавап дөрес, Алмаз. Алга барабыз, сулдан уңга 17-нче сан, 2 хәрефтән торган сүз. Кышыткан җыеп, алабута җыеп балаларына нәрсә әзерләп биргән хатын кызларны авыр хезмәттән азат итәргә. Сирина? Аш. Аш, әлбәттә. Дөрес. Бер бал сезгә. Гыйзатуллина ула кайткач, авылның киләчәге турында уйлана. Ирләрнең бит күбесе, үзегез беләсез инде, сугыштан кайтмый. Әсәр буенча менә сезнең образларның кемнәре сугышта?
Әтиләре сугышта. Әтиләре Әти сугышка китә. Һәм инде Әти, шуннан да абый. менә, әтиләр, абыйлар һәм Фильм абыйым. турышалатып әйтик, бер кичкенә генә спойлер әйтәм. Фильм мин Әлтәфинең әтисе сугышка китүдән башлана. Күп бесенчә бөтен персонажларның әтиләре сугышта, Әйе. яки алар авыру, яки алар вафат. Минем персонажның абыйсы армияда була. Әтием сугышта була. әйе сугышта була. Сугыш барганда әтием үлеп китә. Һәм әнием инде сугыш башланганча шайы уже Вафат була. вафат була. Яхшы. Образ буенча Нәкыянең дә атасы сугышта була. Аларның теге өйләрендә бик күп бала, берсенә берсе кичкенә, аш, киергә киемнәре юк инде, күп төрле күп гаиләләрдә шундый хәл Әйе, булган бит инде. шулай. Ул уку йортыннан билетларга, карточкаларга бирелгән икмәкне үзе ашамыйча, шул училищедан, шул хәле юл үтеп, ул авылга шул ипиләрне күтәреп кайта. Әйе, менә. Әле аннан соң интернет шилтәренә минем фотомы керткәннәре, охшашлык бар дип. Һәм инде аның малае Вакыйф Нуриев, әйе бик чыннан да бик ошаган дип язган. Менә бит хәтта образны. шундый мизгелләрдә килеп туды, әйме, нәкъ образны тудыра белгәнсең булып чыга инде. Монсы инде профессионализм кызлар шикелле. Менә килеп чыга бит, ала. Яхшы. Өстән аска 9-нчы сан 6 хәрефтән торган сүз Аркадий Пермяков. Айзат, һәм җавабы синнән Әркәшә. Әркәшә. Җавабы дөрес, бу балны тапшырабыз сезгә. Бу инде безнең рус малае, бу рольне кем башкара? Рәис исемле малай, сәлам аңа. Безнең Ул дустыбыз. Кариф театр артисты. Кариф театр артисты. Әйе. Кызык җигет. Типажлы Шунда егет. Аркашыга менә сылап куйган инде. Карыйсың, Аркаш. Шын. Шын. Димәк, фильмны караганда игътибар белән күзәтик әле үзен. Сулдануңга 12-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз мәктәп җиһазы. Класста бу. Парты бар. Айзат, Каләм. бер. Юк, токта. Токта бу. Алмаз бу балны тапшырабыз сезгә. Фильмда токтага чыккан мизгилләр булдымы? Андый Минем кадрлар. чыкканым булды. Шул ук география фәне фәненнән үзек. Миннән да Гренландиянең кай икәнен күрсәтеп, нинди файдалы кызылмалар бар икәнен сөйләдем. Шулай ук фильмдан карагыз, бик кызык момент. Әйе, менә шуннан да токта дигән сүз чыккач инде аксессуарлар бутафория. Булар барысы да киемнәр, менә барысы да шул елларныкына ошатып эшләнгән бит инде. Әйе. Ләйсән Хаҗиевага аерым рәхмәтебезне белдерәсез. Костюмер. Костюмер, бутафор, бөтенесен ул әзерләде. Бик зур Ләйсән рәхмәт. Хаҗиева. Һәм Булар аңа да бик барысы күп да сәлам. аның хезмәте һәм Ләйсән бик күп апа, привет. рәхмәтләрне, сәламнәрне җиткереп калабыз Ләйсән Хаҗиева сезгә. Рәхмәт. Киемнәр дигәннән безнең бит инде кыш салкын, Әйе. безнең киендерләр теге шул заман киемнәренә. Әле безнең иштән үзебезнекеләр килгән туңмас Җылы кыз дип. киемнәр. Әйе. Әйе. Алайда без Шулай да- туңдык, шулай да шулай да без туңдык, салкын. Без ул съемочный көннәрне -30-га эләктек бу. Бик салкын. Ярый әле рәхмәт бик зур съемочный группага, автобусларга без кирип, анда без кайнар шәйләр белән безне сыйладылар. Шулай Шулай ук ул шул шырда яшәгән, укыган кешеләрнең батырлыгын күрсәтә. Чөнки без үзебезнең иштән җылы киемнәр киеп тә шуның хәтле Менә- туңдык, алар Ничәгә микән 12 чакрым училищега хәл йөргәннәр тулай торактан. Бу инде Әле ярар кием, булар бит әле аш. Ачлык дигәннән безне бер дә аш тотмадылар. Аерым рәхмәт әйтәсе килә, шулай ук безнең Гөбершәк авылында бик Фәрида апага сәлам. Шул авылда беренче тапкыр кумыс ишеп карадым. кумыз иштек. Ансы Курсапшмак дигән авылда Курсапшмакка шулай ук сәлам, ул минем күрше авылым буларактан. Үрнәктә. Һәм Үрнәк авылында бик тәмле ашаттылар. Секретән авылында бик тәмле ашаттылар. Яшел үзәннең Мамадыш Акилова авылында бик тәмле итеп ашаттылар. Аларга да кайнар сәламнәребезне җиткерәбез. Рәхмәт. Кызлар егетләргә кайнар сәламнәрне башлаткычтан җиткереп калыйк. Кемнәр шушы процесста, шушы төшерү процессында кемнәр катнашты? Барчасына олы рәхмәтләрне җиткерәләр һәм әлбәттә сәламнәрне җиткереп калалар җегетләр, кызлар. Сәлам сезләргә, рәхмәт сезләргә. Алга барабыз. Сулдануңга 19-нчы сан 5 хәреф. Татар теленнән өйгә эш бирелә. Нинди сүзне һәр 2 сонда да төрләндереп килергә? Нәрсә дигән сүзне? Нинди сүзне?
Әлтәфи кайтып барган чагында әнисе Чилек. Чилек. Җавап дөрес. Айзат, бу балны сезгә тапшырабыз. Бу фильмнан берәр үзек тагында карап узыйк, тамашачыларны сөендерик әле. Рәхим итегез сәхнәбезгә. Кызганычка каршы безнең Нина комиссары юк, шуның өчен Нәкыябыз уйнап тора. Сезнең авылда сине яраталар икән? Ник мин яратмаслыкмыни? Әлтәфи Халимов әйтте, син аны беләсеңме? Ул диде, Нина комиссаровга әйтер сүзем бар диде. Син әле шулай кеше йомышын үтәп йөрүче малай ролендәмени? Нинди мәгънәдә? Нинди мәгънәдә икән син бит үзең аңлыйсың. Юкла инде. Без Әлтәфи белән дуслар гына. Син үзең кемнән кимсең? Аңламадым. Син яратырга ярамыймыни? Юкла инде мин бит Әлтәфине әйткәнен генә әйтәм. Аңладыңмы? Тукта, мине дә яратырга ярый. Башлаткыч тапшыруы бер бал тапшыра. Заригетләр алга таба дәвам итәбез. Һәм инде шунысына игътибар итәргә кирәк. Башваткычыбызның ахыргы соравына без сезнең белән килеп җиткәнбез. Үстән аска 14нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Табышмага әйтәм, җавабын табырга кирәк булыр. Сөрмәгән җир өстендә, үсмәгән каен астында тумаган куян йөгерә. Нәрсә бу? Менә булай иткәч, менә мин шулай, менә мин булай итәрмен әле. Булай. Нәрсә бу? Бу хыял була булмас. Җавабы дөрес һәм бу балны ахыргы балны без тапшырабыз сезгә. Үзегез нинди хыяллар белән яшисез, җегетләр, кызлар? Зур сәхнә турында хыяллана. Иң мөһиме сау сәламәт булсам, барысы да була ала бирсә. Җырчы булсаң тагын да яхшырак булыр иде. Барыбызның да хыяллары чынга ашсын һәм әлбәттә якты хыяллар дип әйтик. Якты хыялларыбыз чынга ашсын. Хыялланып яшик. Кызлар, егетләр, шулай итеп без башваткычыбызны чишеп бетердек һәм мин әлбәттә кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итеп китәм. Бүгенге уенда 7шәр бал ияләре Айзат Хәйруллин һәм Сирина Насибуллина. Һәм инде бүгенге уеныбызның җиңүчесе 11 бал иясе Алмаз Муллаянов. Уеныбызның иң рәхәт мизгеленә килеп җиттек. Ул да булса бүләк тапшыру мизгелләре. Чакырам сезне бүләк кичтәсе янына, Сирина, рәхим итегез. Амин. Әйдә! Шар әллә кая китмәде, менә шушыннан җырак түгел. 7нче сан. Рәхәтләнеп куллан. Һәм шушы җиһаз белән кулланганда Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясын һәм башваткыч тапшыруын бер искә алып куярсың. Ялыймы? Сирина, котлыйбыз сине. Кабул итә ал. Балыкбистәс районы Олы Елга авылында яшәүче әтием, әнием, дөньям, дәтим һәм инде барлык туганнарыма сәлам юллыйсым килә. Рәхмәт сезгә бик зур. Айзат, чираттагы шар синең кулларга тапшырыла. Әйдә, рәхим ит, сиңа дигән бүләкне дә эзләп табыйк әле. Менеп китте шарыбыз. Айылмайга килеп төшә. Һәм инде ул килеп төшә 6нчы санга. Менә бу бүләкне башваткыч тапшырудан кабул итеп ала әле. Рәхим ит. Сәламнарны инде әлбәттә авылдашларыма, якташларыма җибәрәсем килә һәм кем мине белә, барчагызга да салют. Рәхмәт. Алмаз, рәхим ит янәшәмә, алкышлар белән чакырып алабыз. Бүгенге уенның җиңүчесе Алмаз син, һәм инде әлбәттә уенның шартлары буенча менә шушы үз пешергеч синең кулларга тапшырыла. Рәхим ит, кабул итеп ал. Кичле алкышлар астында. Рәхмәт. Без сиңа хәзер тәкъдим итәбез супер уен. Юктыр әле. Кызганычка каршы минем әле правам да юк. Аңа күрә әле мин машинага әйләнсә кызыкмыйм. Алла бирсә, үземнең акчам булгач, сатып алырмын. Димәк, әле сиңа праваларга кызыгырга кирәк. Да. Права уйнатсагыз, менә пожалуйста. шушы шәхси документны кулларыңа төшергәннән соң, тагын бер 2-3 елдан
мәкалләр китабын ныклап өйрәнеп, тагын бер кунакка килерсең әле. Бәлки Амин. машинаны Чакырсагыз тотып кайтып китәрсең. Әлбәттә, алкышлап җибәрәбез бүгенге уеныбызның җиңүчесе Алмаз дуска кайнар алкышлар. Ең беренче чиратта инде кайнар сәламнәремне юллыйсым килә минем әтиәниемә, үземнең абыйларыма, әлбәттә инде авылдашларыма, мәктәптә укыткан укытучыларыма, шулай ук үземнең кайнар сәламнәремне курсташларыма җибәрәсем килә. Һәм инде әлбәттә Илдар Хайруллинга, Марсель Махмутовка, Рауф Салихович, барыгызга да саулык, сәламәтлек телисем килә. Рәхмәт бигез. Рәхмәт. Мөхтәрәм тамашачылар, бүген башваткыч тапшыруында булачак артистлар көч сынашты. Бу җегетләрне, кызларны булачак артист дип атау бәлки дөрес тә булмас. Фильмнарда, киноларда төшәләр икән, димәк, булар инде чын артистлар. Аларга иҗади тормышларында бары тик уңышлар гына теләп калабыз һәм киләсе башваткыч тапшыруында очрашканчыга кадәр дип саубуллашабыз.